Яфрак бәйрәмен, керәшеннәребезнең милли бәйрәмен бәйрәм итәргә җыйналдык. Әлбәттә, без матур республикабызда, үзебезнең күп милләтле республикабызда яшибез. Инде барлык төрле милләт вәкилләре халкыбыз гореф-гадәтләрне саклап, милли бәйрәмнәрне, инде дини бәйрәмнәрне шушылай һәр даим ел дәвамында бергәлектә үткәрәбез. Быелгысы ел инде ул аеруча билгеләп узарга кирәк. Үзебезнең илебез президентының указы нигезендә бердәмлек елы, шулай бит республикабызда инде безнең дан һәм батырлык елы булып торса, шуңа күрә менә һәрбер килгән кунакларга, ансамбльләргә, шушы бәйрәмебезне хөрмәт итеп килгән барлык кунакларга инде рәхмәт сүзләре җиткерәсе килә.